Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Вакытны шикләү генә түгел, сатуны тулысынча тыярга кирәк. Шоллыда алкоголь продукциясенә контроль көчәйтелә. Татар казаклары тарихы, тугрылык һәм мәхәббәт турында. Аяз Гыйләҗев исемендәге татар драма театры труппасы премьерага әзерләнә. Кем тели шәһәрнең теләсә кайсы ноктасына барып та сатып алачак. Шәһәр мэры күп фатирлы йортларда алкоголь сату мәсьәләсен күтәрде. Наил Мәхдиев вакытны шикләү генә түгел, сатуны тулысынча тыярга кирәк дип басым ясый. Мэр ярдәм сорап Республика Дәүләт Советы депутатларына мөрәҗәгать итәргә планлаштыра. Тулырак Лилия Гатина материалында. 2025 елның 1 мартыннан торак йортларда 22 сәгатьтән иртәнге 10-га кадәр алкоголь сату тыела. Алкоголь продукциясын бар тик рестораннарда, барларда һәм кафеларда гына сатарга мөмкин. 2024 елда полиция белән берлектә 4000 литрдан артык контрафакт продукция тартып алынган. Потребителям было оказано содействие в составлении 11 претензий, и в республиканскую базу данных внесено 26 судебных решений в отношении недобросовестных продавцов и производителей. Шәһәр мэры күп фатирлы йортларда алкоголь продукциясын сату буенча сәүдә нокталары турында катгый сөйләде. Наил Мәхдиев сүзләренчә, торак йорт әлеге продукцияны сату урыны түгел. Моя позиция как руководителя города за то, чтобы в многоквартирных жилых домах алкогольной продукцией не торговали вообще. Будем просить, будем настаивать, будем поручать, чтобы они с инициативой вышли в Государственный совет Республики Татарстан. Нас, конечно, могут не поддержать, но мы считаем, что у нас позиция, она правильная, она чисто человеческая. Хәзерге вакытта шәһәрдә 758 сәүдә ноктасында 161 оешма эшли. Шул исәптән 104 җәмәгать туклануы предприятиесе. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Сугышчыларга корал һәм сугыш кирәк яраклары тапшыр. Татарстанда шул исемдәге акция старт алды. Ул 28 мартка кадәр дәвам итәчәк. Коралга ия булучылар аны ирекле рәвештә тапшыра ала. Аларны исә махсус хәрби операциядә катнашучыларга тапшырачаклар. Ау коралы дроннарга каршы көрәшүдә нәтиҗәле чара булып тора. Радиоэлектрон чаралар исә нәтиҗәсез. Хәрбиләр белдергәнчә, алар белән дошман квадрокоптерларына каршы көрәшеп була. Благотворительный фонд «За мирное небо» совместно с Росгвардией проводит программу по передаче гражданского оружия 12-го калибра. В основном многозарядные потребности в таких оружиях. Фонд инде 1000-гә якын ау коралы җыйган. Алар ватанны саклаучыларга тапшырылган. Шоллыда 28 мартта җомга көнне 9-дан 12 сәгатькә кадәр акциягә кушылырга мөмкин. Коралларны Биляев урамы 13А йорты адресы буенча кабул итәләр. Аяз Гыйләҗев исемендәге татар драма театры труппасы премьерага әзерләнә. Спектакль Нәфыйк Яһудинның Атлы казаклар романына нигезләнгән. Пьеса авторы Айгөл Әхмәтгалиева. Куючы режиссер, театрның сәнгать җитәкчесе Олег Кинҗәгулов. Репетициядә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Сәлам бирдек. Авылның иң чибәр кызына. Татар казаклары турында күпләрнең ишеткәне юк. Оренбург татарларының көн күреше казак хезмәте кызыклы вакыйгаларга бик бай. Спектакльдә 20-нче йөз башының тарихи агышы, яшьләрнең дәртле биюләре, матур җырлары белән үрелеп бара. Без тулаем теге тарихи спектакль куймыйбыз. Без менә шул теге тарихлар белән, шул чор белән илһамланабыз дип әйтсәк була. Чөнки әлбәттә монда беренче планда инде мәхәббәт көче, чөнки мәхәббәт менә төп геройларга дөрес юл сайларга ярдәм итә дип. Атаман дигәч, кинолардан, иләрдән күреп без беләбез инде, что казак атаманнар теге ялы дип кенә йөриләр, тегендә бәйрәм итеп, бөтен нәрсәгә күз йомып, монда атаман киресенчә шулга намуслы, тәртипле, үзенең менә шу казаклары өчен, бөтен шушы станица өчен җанын атып торган кеше. Тарихи вакыйгалар белән бер рәттән тамашачы Миңлебай белән Мәрьямнең бик күп сынаулар аша уза торган мәхәббәт тарихында күрәчәк. Героиня өчен татар хатын кызының горур рухын күрсәтәчәк. Ә Миңлебайны яшь актер Илназ Гафанов уйнаячак. Бу аның театрда беренче төп роле. Минем өчен теге җиңел бирелмәде. Теге бик авыр гына. Эш процессында барыбер менә үзебезнең актерлар безнең көчле, теге олы яшьтәге актерлар инде алар барыбер булышып торалар, теге кая ничегрәк эшләп,
кара дип инде әйтәләр. Менә шуның белән аларга шуның өчен бик зур рәхмәт. Алтын алка ул мәхәббәт символы. Һәм минем героиня өчен бәхет ул мәхәббәт, гаилә, тынычлык һәм мин шушы фикеремне тамашачыларга һәм беренче чиратта ук сөйгәнемә Миңлебайга җиткерергә тырышам. Әмма дә ләкин Ират ул ил сакчысы һәм ни генә булмасын, ул беренче чиратта сафка басарга тиеш. Һәм минем героиня нәрсә дә булмасын, мәхәббәт өчен барысына да әзер. Спектакльнең исеме дә алтын алка, тугрылык һәм мәхәббәт символын аңлата, алтын кылыч хәрби дан символы. Бу ике атама төп герой халәтенең төрлелеген ассызыклый. Спектакльнең премьерасын Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары бу атна ахырында күрә алачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тутучылар игътибарына, иртәгә изге Рамазан айының 27-нче көне сәхәр ашау 3 сәгать 3 минутта төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 59 минутта. Ураза тутучылар хәзер аеруча уяу булырга тырыша. Рамазан айының соңгы 10 көнлегендә Кадер кичәсе яшерелә. Әлеге кичә бик тыныч булыр, хәтта яфрак селкенмәс, эт тәрмәс, кояш нурсыз гына чыгар диелә. Кадер кичәсен зикр тәсбихләр әйтеп, намазда үткәргән кеше 80 елдан артык бер туктамый намаз укыган, зикр тәсбих әйткән сыман була диелә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Җиңел, уңайлы, төрле төсләрдә үкшәле һәм үкшәсез, иң мөһиме кулай бәяләрдән. Беларус аяк киеме янәдән яр Чаллыда. Табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы аяк киемне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бирдә Беларус аяк киеменең язгы һәм җәйге коллекциясе ир-ат һәм хатын-кыз модельләренең киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Модель хорошо подойдет тем, у кого имеются выпирающие косточки. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке липучки нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелә. Тәҗрибәле консультантлар һәркем өчен уңайлы һәм кулай бәяләрдән аяк киеме сайларга ярдәм итәчәк. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Я всегда покупала белорусскую обувь. То есть удобные и очень прочные, потому что натуральная кожа. Удобно кому, какие ноги у кого. Уңайлы аяк киемне һәм төрек текстилен яр Чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк рәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Яз организмга ярдәм кирәк булган вакыт. Витаминнар, минераллар һәм файдалы майларны гади һәм тәмле итеп кулланырга мөмкин. Яр Чаллыга Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсе ярминкасы кабат килде. Киштәләрдә 35 төрдән артык диңгез деликатесы бар. Аларны Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бирдә салкын һәм кайнары су белән әзерләнгән 35 төрдән артык диңгез деликатесы бар. Сатып алучылар арасында Сөләйман балыгы патша бикәсе аеруча популяр. Хит продаж, конечно же, королевский лосось. Изумительная рыбка, нежная, малосольная. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика энергии хватит на целый день. Шикарная рыба. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Алда Ураза бәйрәме һәм Пасха кызыл уылдык өсәлнең шин бизәге булачак. Бу тәмтумны куллану организмны шулай ук Е, Д һәм С, омега-3 һәм 6 витаминнары белән тулыландыра. Шикарная икра, отборная, зернистая, слабосоленая, прям зернышко к зернышку, изумительная. Даими клиентлар һәм беренче тапкыр затлы ризыклар белән сыйланырга теләүчеләр чиратка тезелә. Бирдә шулай ук яңа туңдырылган продукцияны да алырга була. Салаты делаем, бутерброды делаем, все делаем. Очень мне нравится, с картошечкой, тем более цена здесь самая хорошая. Богатый, хороший ассортимент. Рыба свежая, икра свежая. Я люблю икру красную, всегда беру. Красную рыбу ем так, режу,
это красный икрой бутерброд делаю. Вкусное все, но самое, по-моему, полезное это икра. Микроэлементы, весна пожилому человеку нужны. Ошыгыз Камчатка деликатесларын 29 мартка кадәр Грин Сәүдә үзәгендә алырга мөмкин керү автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Выбираете, где отдохнуть? Вас ждут прекрасный отдых, профессиональное лечение и море удовольствия в санатории Шифаласу и Жминводы. Республика Татарстан, Менделеевский район. А что кушают чемпионы? Все самое вкусное. Яблоко красное 145,90 за килограмм. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 24 по 29 марта. ТЦ Грин, остановка Глобус.